Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаъинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи. Ва наъуду биллахи мин шурури анфусина ва мин саййиати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Дөреслектә бөтен мактаулар Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Без аны мактыйбыз, без аннан ярдәм сорыйбыз. Без Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Без аңар иман китердек, без аңар тәвәккәл кылабыз. Һәм без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз начар безнең нәрсәләрдән, начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркемдә дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркемдә дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кылабын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Һәм ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Һәм шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның колы һәм илчесе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйки курку белән куркыгыз, үлә күрегез мусульман хәлендә генә, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җома көннең фазыйләтләре дигән. Бүген җома көнне инде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Кояш чыккан иң хәерле көн ул җома көне. Менә кояш чыккан иң хәерле көн ул җома көне диде. Ул көнне адәм яратылды. Менә ни өчен җома көнне безнең бик бөек көн икән? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, ул көнне адәм яратылды ди. Иң беренче кеше, ул безнең атабыз. Ул көндә җәннәткә кертелде. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итте, Аллаһ Тәгалә аны бар кылды, җәннәткә кертелде ди. Әмма җәннәттән тагын дөньяга төшерелде. Һәм ул көнне аннан соң чыгарылды ди. Җома көнне җәннәттән чыгарылды. Кыямәт көне дә җомга көне булачак. Кыямәт көне, ягъни дөнья бетәчәк. Кайчан бетәчәк дөнья, кайчан кыямәт көне була, аны Аллаһ кына белә дигән. Әмма ул җомга көне була. Кайсы җомга көне безгә билгесез. Бер вакытны Абу Хурайра, Абу Хурайра бу була сахаба. Аннан иң күп хадисләр китерелә. Абу Хурайра Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу шундый сорау бирде. Эй Аллаһның илчесе, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ни өчен бу көн бу көн җомга дип аталды? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ул көнне атагыз Адәмнең балчыгы, балчыгы кеше кыяфәтенә кертелеп җыелды ди. Аллаһ Тәгалә Адәмне балчыктан бар кылды һәм кеше кыяфәтендә җыелып бетте ди. Һәм ул көнне кешеләр каберләреннән чыгалар, кыямәт көндә. Ул көннең ахыргы өч сәгатендә кеше Аллаһка дога кылса, аның догасы кабул була. Менә шундый Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу безгә әйткән хәдисе. Җома көнне ахыргы өч сәгатьтә дога кылсак, дога кабул була ди. Шулай ук Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Дөреслектә бу көн бәйрәм. Бу чыннан да бәйрәм микән безнең өчен или юк микән? Элек, э, менә 100 ел элек буламы, безнең әби бабайлар, әби бабайлар, әби бабайлары, алар э, җомга көне яисә җомга алдыннан мунча якканнар. Яисә четверг көн якканнар, җомга алдыннан инде, мунча кертеп чыгар өчен инде. Чөнки җомгага бар, барыр алдыннан кирәк госел коенырга, алар җом, э, мунча якканнар, и шунда госел коенып җомгага барганнар. Ә безнең гадәткә кергән суббота көне ягу. Аннан соң кергән инде ул. Шул дин бетү сәбәпле инде. Менә безгә шушы гадәтне кире торгызырга кирәк. Җомга көннеме, җомга алдыннанмы, четверг көннеме мунча ягып, мунчадан керенеп, гусел алып, җомга бару. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, дөреслектә бу көн бәйрәм. Аллаһ аны мусульманнарга билгеләде ди. Кем дә кем җомгага барса, госел алсын ди. Бу приказ формасында килә. Ягъни хәтта синең госелең бозылмаган булса да, барыбер госел кыену көчле сөннәт булып санала инде, көчле сөннәт. Ягъни крайне крайне бик каты кирәк дигән сүздә. Ягъни госел алмасаң синең гөнаһасы булмаска мөмкин әлбәттә. Синең госелең бар. Но барыбер крайне желательно барыбер аны госел алып җома килергә. Моны китерә Ибн Маҗа бу хадисне. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җома көнендә бер вакыт бар. Әгәр дә шул вакытта намаз укучы мусульман кешесе Аллаһтан берәр хәерле нәрсә сораса, ул аңа, ул аңа бирәчәк ди. Менә җома көнендә бер сәгать бар, шушы бер сәгатьтә Аллаһ Тәгалә догаларны кабул итә ди. Ибн Кайим әл-Җаузи шушы хәдистә аңлатма биргәндә әйтә. Ике төрле мнение китерә. Беренчесе имам хутба хутба сөйләгән вакытында ди. Хутба белән э, намаз арасында беренче мнение килә. Икенче мнение икенде белән ахшам арасында ди, шушы вакыт бар ди. Ягъни икенде белән ашам арасында без, без җомга көнне Аллаһтан дога сорасак, дога кабул була ди. И тагын аңлатма бирәләр галимнәр, бигрәк тә соңгы сәгатендә дә хәтта дип, ахшам алдыннан. Ахшам алдыннан соңгы сәгатендә бер сәгать калгач, кулны күтәреп Аллаһтан дога сораса, Аллаһ та доганы кабул итә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману, иза нудия лис-салати мин яумил җумгати, фасхау иля зикриллахи ва зарул бәйгъ. Заликум хайрун лакум ин кунтум та'ламун." Җомга сүрәсе 9 аять. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә иман китергән кешеләргә. Әй иман китергән бәндәләр, әгәр дә җомга көнне, җомга көнне намазга чакырылса, ягъни муазин азан әйтсә җомга көнне, җомга чакырылса ди, Фәсхау илә зикриләхи, ашагыз Аллаһ Тәгаләне искә алырга ди. Зәликум хайрлакум, ул сезнең хәерлерәк ди. Ул сезнеңчә хәерлерәк ди. Ин кунтум тәгаламун, әгәр дә сез моны белсәгез ди. Җомга сүрәсе 9 аять. Шушы аять безгә дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә безгә, безгә әмер итә. Иманлы кешеләргә, кем Аллаһка иман китерде, җомга көне җиткәч, җомга көне җиткәч, тизрәк Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә ашыгырга кирәк. Һәм шул ук аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, сәүдәләрегезне калдырыгыз ди. Җомга ашыгыз ди. Ягъни сәүдәләрегезне калдырыгыз дигән сүз бөтен эшне калдырыгыз. Аллаһ Тәгалә искә алырга килегез ди. Бу сезнең өчен хәерле хәерле була ди. Кеше уйлый, әгәр дә җомга барсам, минем хәзер сәүдә дә анда прибыль килмәскә мөмкин шушы сәгать сәгатьтә. Эшне дә югалтырга мөмкин дип уйларга мөмкин. Әмма Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, бу сезнеңчә хәерле ди, бу Аллаһ Тәгалә безгә әйтә. Сәүдәне калдыр ди, кил ди, Аллаһ Тәгалә искә төшерергә ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Кем дә кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанса, менә монда ике әйбер китерелә. Аллаһка һәм кыямәт көненә ди. Аңа җомгага, җомга көнне җомга намазын уку тиешле. Ягъни мәҗбүри. Мәгәр кем кем кемгә фарыз түгел? Авыру кешегә ди. Яки мусафирга ди, яки хатын-кызга ди, яки сабый балага ди, яки кол кешегә ди. Бу намаз мәҗбүри түгел. Ягъни җомга көнне җомгага хатын-кыз барса дөрес була. Әмма аңар мәҗбүри түгел. Бармаса гөнаһасы юк. Сабый балага җомга бару тоже барса яхшы була. Бармаса гөнаһасы юк. Нәкъ шулай кол кешегә дә, нәкъ шулай ук. Но башка сәбәп юк дип килә. Монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтмәде, кемнең эше бар, ул бармаска да була дип. Юк. Монда килә именно авыру кеше, мусафир, сәфәрдә булган кеше, яки инде хатын-кыз булса, яки сабый кеше булса, яки кол кеше булса, аңар җома бару мәҗбүри түгел ди. Аннары шушы хәдистә үк кем дә кем күңел ачу яки сату алу белән мавыгып җомага бармаса, Аллаһ ул кешедән баш тарта ди. Менә кем дә кем күңел ачу яки сату алу белән мавыгып җомага бармаса, Аллаһ та ул кешедән баш тарта. Аллаһ Тәгалә баш тартса, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кешегә ярдәм итмәсә, кем сон аннан соң аңар ярдәм итәчәк? Менә аятларда килә, хадисләрдә килә, кемгә, кемне Аллаһ Тәгалә поддержать итә, аңар беркем уже зыян китерә алмый ди. Ә кемне Аллаһ Тәгалә кемнән баш тарта ди, сиңар беркем дә уже ярдәм итә алмый. Хәтта бөтен кешеләр җыелсалар да, аңар ярдәм итәргә беркем дә ярдәм итә алмый. Менә тагын бер кабатлыйм шушы хәдисне, кем дә кем күңел ачу яки сату алу белән мавыгып җомга бармаса, Аллаһ Тәгалә ул кешенең баш тарта ди. Бу хәдисне Дәракутни китерә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кем дә кем бернинди дә сәбәпсез рәттән өч җомга намазын калдырса, Аллаһ аның күңеленә мөхер куя ди, печать куя ди. Мөхер куя дигән сүз постепенно Аллаһ Тәгаләнең диненнән китә кеше. Уже Аллаһ Тәгаләнең динен тотмый башлый. Уже Аллаһ Тәгаләнең диненнән ләззәт тапмый, рәхәтлек тапмый, күңел тапмый, күңелен аның уже тартылмый җомга баруга. Күңеле тартмый уже намаз укырга, күңеле тартмый уже ураза тотарга, күңеле тартмый уже изгелек кылырга. Аңар нәсихәт кыласың, аңар уже пәрдә күңелгә бармый, керми уже. Чөнки Аллаһ Тәгалә моңар уже куйган нәрсә, мөхер куйган. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кешеләр яки җомга намазын калдырудан туктыйлар, яки Аллаһ аларның йөрәкләренә мөхер суга, соңыннан алар гафилләрдән булачаклар, ди. Гафилләрдән булачак дигән сүз дингә игътибар бирми, ахиратка игътибар бирми, дөньяга чума дигән сүз. Дөнья артыннан куа, әмма дингә игътибар бирми, ахиратка игътибар бирми. Әгәр җомга көне җитсә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәчетләрнең ишекләре янында фәрештәләр булып, алар намазга иң беренчеләр килгән кешеләрнең исемнәрен язып баралар. Менә җомга җитсә ди, фәрештәләр ишек төбенә басалар, Алар список язалар, кем җома килә, кем иң беренчеләрдән килә. Әгәр дә имам хутба укырга мөнбәргә утырса, алар язылган битләрен төрәләр һәм хутбаны тыңлый башлыйлар, ди. Бу хәдисен Бухари китерә, ягъни бу дөрес хәдис. Ягъни хәзерге хәзерге вакытта фәрештәләр безнең хутбаны тыңлыйлар. Алда әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгалә кешеләргә җомга намазын ни өчен безгә укырга килергә кушты? Беренчедән, Аллаһ Тәгаләне искә төшерер өчен. Әгәр дә кеше эш белән мавыга, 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 Аллаһ Тәгаләне оныта. Ә монда атнага бер тапкыр иманын куәтләр өчен, иманын күтәрер өчен җомга намазы куелды, җомга хотбасы куелды. И имам хотбаны сөйли, кешенең иманын күтәрергә күтәрә шуның белән. Күп вакытта кешеләр дөнья эшләре белән мәшгуль булып, Аллаһның Аллаһны оныталар, аның әмерләрен оныталар һәм тыюларын оныталар. Шул сәбәпле җомга көнне җомга хотба сөйләнә. Чтобы кешеләргә искә төшерер өчен нәрсә хәләл, нәрсә харам Аллаһ Тәгалә турында. И ир-ат кеше килеп, өенә кайтып, ул шушы вагазны өенә тапшыра. Үзенең хатынына тапшыра, үзенең балаларына тапшыра. Аннары ул хотбәдә Аллаһның биеклеге турында сөйләнә, аны исем сыйфатлары турында сөйләнә, ул әмер иткән һәм тыйган гамәлләр турында сөйләнә. Үлем турында сөйләнә һәм кыямәт көн турында сөйләнә, җәннәт һәм җәһәннәм турында искә төшерелә дигән. Аллаһ Тәгалә аятенә дәвам итә. Фәйдә кудияти салату фанташиру фил арды вабтагу мин фадлиллахи вазкуруллаха кәсиран ләгалләкум туфлихун. Ә кайчан җомга намазы тәмамланса ди, Аллаһ Тәгалә әйтә Җомга сүрәсендә 10 аятьтә, Җомга намазы тамамланса ди, таралыгыз җир йөзенә ди, Аллаһ Тәгаләнең фазыйләтләрен эзләгез ди. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә бик күп искә төшерегез ди. Җомга сүрәсе 10 аять. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә безгә кушмый җомга көне буе монда булырга. Монда просто җомгага килергә, намаз укырга, хотбаны тыңларга. Һәм җомга вагызы беткәч, җир йөзенә таралыгыз ди, кәсеп итегез ди, Аллаһ Тәгаләнең нимәтләрен эзләгез ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә кеше җомга көнне гусел алса, булдыра алганча үзен чистартса, чәч сакалын майласа, ягъни исле май белән, яки өендә булган исле маен сипсә, менә җомга көнне сөннәт булып тора, ягъни саваплы эш булып тора ир кешегә исле май сибеп җомга килергә. Хатын-кызга түгел, хатын-кызга ярамый вообще. Мәчеткә килгәндә исле май сибәргә или вообще урамга чыкканда исле май сибәргә. Ә ир кешегә ул наоборот киңәш ителә, бигрәк тә мәчеткә барганда. Кешедән исле май, тәмле исләр чыксын дим инде. Һәм соңыннан өеннән мәчеткә барып, ике кеше, ике кеше арасын аермыйча, язылган намазын укыса, һәм соңыннан имам хутба сөйли башлагач сөйләшмичә ике җомга арасында калган кечкенә гөнаһлары гафу ителәчәк дигән. Шушы хәдискә искә төшерелгән мәчеткә килеп ике кешене аермыйча, Ягъни аерып кермисең беренче рәткә, ягъни кая синең урын бар, шунда гына утырасың дигән сүз. Исле май сиеп килсән дигән сүз. Һәм аннары имамның хотбасын тыңласаң һәм сөйләшмәсәң. Имам хотба сөйләгәндә бернинди сүз дә ярамый сөйләргә. Хәтта тик кенә тор да дип әйтергә ярамый икән. Вообще ярамый сөйләшергә. Ул менә без намаз кебек инде. Менә без намазга керештек, Аллаһу акбар, уже сөйләшергә ярамый. Хотба сөйли башланды, вообще бер нәрсә дә сөйләшергә ярамый бөтенләй. Чөнки җомгадан китми, ул ул вакытында өйләдән китәргә мөмкин икән. Әгәр дә шулай эшләсә дигән, аның гөнаһлары кичерелә, элекке кечкенә гөнаһлары кичерелә дип килә инде. Менә кадерле җәмәгать, менә шушы җомга буенча күп аятлар килде, күп җомга турында хәдисләр килде. Аллаһ Тәгалә шушы җомганы бик биекләде, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху биекләде, без аны биеклибез. Үзебез җомгага тырышабыз килергә. Һәм һәр адым саен безгә күп итеп савап языла, һәр адым саен безнең гөнаһларыбыз кичерелә. Үзебезнең генә түгел, Үзебезнең гаиләдә булган ир кешеләрне дә өндәргә кирәк җомага килергә. Күршеләребезне өндәргә кирәк җомага килергә. Бу бит инде Аллаһ Тәгаләне биекләү була, бу Аллаһ Тәгаләне искә төшерү була, бу сезнең Аллаһ Тәгалә хәерле ди. Саллаллаху субханaka ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк ва самигу дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومر المضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والباغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأغنى وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.